Казанның Мәскәү районында капиталь ремонттан соң Малышок дип аталган балалар бакчасы ачылды. Яңартылган бакчаны Казан мэры Илсур Метшин бәяләде. А братик, сестренка есть у кого-то? У меня брат. Бу сабыйларның эне-сеңелләре дә бакчаны белә инде. Сүз биредәге соңгы әкияти үзгәрешләр турында бара. Ремонттан соң бина чын балачак сарайын хәтерләтә. Җылы идәннәр, уңайлы йокы бүлмәләре, матур җиһазлар. Совершенно другие условия. Благодаря Бөтенләй башка шартлар булдырылды. Капиталь ремонттан соң спорт залы, яслы төркеме ачылды. Территория бик матур итеп төзекләндерелде. Агачларны да саклап калдык. Асфальт катламы алыштырылды. Рәхәт, күңел сөенә. Балалар бакчасында яңа дәресләр дә барлыкка килде. Балалар пластилиннан фигуралар ясыйлар, аларны телефонга төшерәләр һәм мультфильмнар ясыйлар. Релаксация бүлмәсендә балык һәм диңгез ташбакасына карап хозурланалар, ял итәләр, шулай ук бонсай сәнгатен өйрәнәләр. Это разновидность бонсай. Бу яңа төр бонсай. Без пластик савыт-саба чүлмәкләрдән котылырга тырышабыз, күбрәк чәчәкләр утыртабыз. Шулай да иң мөһиме куркынычсызлык. Балалар бакчасы сигнал төймәләре һәм хәбәр җиткерү җайланмалары белән җиһазландырылган. Весь детский сад просматривается, вся территория просматривается. Звуковое оповещение и территория, периметр закрыты. Как и детский сад, так и периметр по карточкам. Быел капиталь ремонт программасы буенча 15 балалар бакчасы яңартылды. Киләчәктә дә төзекләндерү эшләре дәвам итә. Ания Габадуллина, Анна Халиуллина, Татарстан яңалыклары.